Был ширкәт Өфөнән ситтә урынлашкан, әмма унда Рәсәйнең төрле төбәкләреннән халык агыла. Был Филүс Гәрәевтең остаханаһы. Филүс, һинең касан күңелеңә килде моны шундый үзенчәлекле ширкәт асырга? Бу эшемне инде мин укуымны тамамлагач башладым дип әйтергә кирәк. Шулай ук музыкага укыдым, сәнгать училищесы, сәнгать институты укып бетереп инде диплом алгач та әкренләп бер гармуннан башладым дип әйтергә кирәк. Гармуннарны сүтеп, җыеп, шуннан үзем өйрәнеп киттем инде. Хәзер инде менә 8 ел шөгыльләнәбез. Хәзер башлаганда инде үзем башлаган имешемне. Хәзер инде менә Аллага шөкер 2 мастерым бар. Бергәләп эшлибез һәм Сәнгать кимәленә чыктың инде. сәнгать кимәленә чыктык инде хәзер. Аллага шөкер, башка республикалар белән дә эшлибез. Нинди кай яклардан китерәләр һиңа гармуннарда төзәтергә? Гармуннар инде төзәтергә генә түгел, инде без яңа гармуннар күбрәк ясыйбыз. Менә биюгә бутафор гармуннары дип әйтәләр бит инде. Ясыйбыз Татария якларына, үзебезнең Башкортстанга да ясаганыбыз бар. Һәм инде тавышлы тальян гармуннар, икерәтле гармун, тальян ясыйбыз инде яңаны. Менә Филүс сиңа гармун эшләп бирә әле, Филүс дип әйтүчеләр арасында кем башкортлар күпме, урыслар күпме, татарлар күпме? Үзебезнең татар башкортлар күп гармун эшләп бирү. Димәк, гармун да уйнау тергезелә инде безнең милләттә. Тергезелә, Аллага шөкер, менә озакынчы елларны бигрәк тә гармун баянга, менә укытучылар да әйтәләр, музыкаль школаларга да күп килә башлады балалар дип, шуңа күрә живой звук дип әйтергә кирәк, менә кирдән тергәлә башлады. Тере тавыш. Филүс, син гармундарда эшләп бирдең, менә үзеңнең иң яраткан гармуныңды күрһәтеп һәм анда уйнап китә алаһыңмы? Иң яраткан инде мин гармуннарның барысын да яратам. Һәм инде менә үзебезнең күптән түгел үзебезнең компания эшләгән тальяныбыз безнең 14 телле, 5 тавышлы дип әйтергә кирәк инде. Әйтеп үтәргә кирәк, минем мастерым бит инде Володя исемле урыс егете, аның оста куллары белән эшләнде дип әйтергә кирәк бу тальянны инде. Һәм инде шушы мастерскойда безнең шулай ук настраиваться ителә инде, бизәкләр бизибез инде. Бу гармун сер булма, Филүс күпме тора шу гармун? Бу гармунның хакы 95 мең менә әлеге. Димәк, башкорт татарлар хакына карамаенча шундый матур гармунды хатып алалар инде. Аллага шөкер, алдан заказ бирәләр инде. Алдан заказ белән эшлибез күбрәк. Заказлар күпме? Заказлар Аллага шөкер күп. Киштәдә ятканы юк инде менә эшләнеп. Филүс, рәхмәт. Менә бу гармунды һез нәмә кәйдәр менән бизәнегез? Бу инде безнең иң беренче бит инде агачтан соң безнең грунт салына, аннан берничә слой краска, соңдан лак белән каплаганнан соң менә шушы бизәкләрне наклейка дип әйтергә кирәк, шуларны ябыштырганнан соң тагын лак белән капланып, соңдан инде шушы бизәкләр белән ябыштырып матурлап куябыз инде. Булар инде бигрәк тә сәхнә утында яналар инде, янып торалар, төрле төсләр биреп инде. Филүс, тагын менә һинең игътибарга лаеклы нинди гармундарың бар? Борынгы гармундарың бармы һинең? Борынгы гармуннарда әлбәттә менә шушындый менә аккордеон дип әйтергә кирәк. Бик шундый яхшы аккордеон миңа килеп эләкте дип әйтергә кирәк. Күптән түгел генә әле 40нчы еллар аккордеоны инде бу, немецкий аккордеон. Рояль стандарт. Инде Алла бирсә киләчәктә музей ачсам дип, шушы аккордеоннарны куермын дип инде. Әлбәттә уйный торган аккордеон, уйный торган инде, сатуга түгел инде бу. Филүс, менә ошо күп төрле гармундар арасыннан һин үзеңнең куллар белән реставрацияланган гармунды күрһәтә алаһыңмы? Реставрацияланган гармуннар менә барсы да инде кайсы эшләнеп беткән, кайсы эш дәврендә дип әйтергә кирәк. Менә икерәтле шуйский гармун, моның инде настройка, бизәкләр кую. Һәм инде ана концертный баян ансы әзер инде ул немецкий баян. Без аны лак белән капладык, бизәкләр куеп, мехын ясап, һәм инде настройка
Инде бөтен кеше дә инде шушындый гармуннар заказа итә алмый. Чөнки хак кыйммәт, шулай ук магазиннарда да кыйммәт инде ул баян гармуннар. Шуның өчен бездә менә реставрацияланган кыйммәт булмаган хаклары 6 меңнән генә башланып киткән дип әйтергә кирәк. Гармун баяннарда сатуда була.